Ничек күтәрелеп әйләнергә? Хәерле көн, минем исемем Илнар Шәрәфетдин, һәм бүген сүз шул хакта барыр. Беренче адым. Турникта кимендә 10 тапкыр күтәрелергә өйрәнәбез. Икенче адым. Туры аякларны өскә, шулай ук 10 тапкыр күтәрергә өйрәнәбез. Әгәр дә туры аяклар белән уңайсыз булса, аякларны бөкләп эшләргә мөмкин. Өченче адым. Тәбәшәк турникта аяклар белән этенеп, әйләнеп карыйбыз. Дүртенче адым. Сикереп менеп, әйләнеп карыйбыз. Һәм ниһаять, дөрес итеп, тыныч кына күнегүне эшлибез. Бу адымнарны даими рәвештә кабатлап торсагыз, нәтиҗә озак көттермәс. Сорауларыгыз булса, язып үтегез. Сезгә уңышлы күнекмәләр теләп калам. Исәнлеккә!